Владимир Путин Луганск һәм Донецк халык республикаларын тану турында карарга кул куйды. Был карар ни өчен мөһим һәм ул нинди әһәмияткә ия? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы хәрби хәрәкәт ветераннарының төбәк оешма итәкчесе Тимирген Рәҗәпов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Тимирген Рәҗәпович, һез үткән елның адагында, ноябрь-декабрь айдарында Илһерлек рейдымнан Луганск өлкәһенә булып кайттыгыз һәм үз күзләрегез белән ундагы ситуацияны, ундагы хәлде күреп кайткан кеше. Һәм бына ни өчен Владимир Путинның ошо карарга кул куюы безнең өчен мөһим ине һәм гомумән ул ни өчен кирәк ине? Мен былтыр гына йөрмән бит, мен 2015 елдан алып. Бу һуңгы сәфәрегезне әйткән чорабыз, 2015тән алып мына 21 елга хәтлем беренек ноябрь айында барып кайтык. Илһерлек рейдымнан без ундагы ошундай Украина ягынан атуларды без электен дә күреп тә тордык, белеп тә йөрнек. Безнең егетләр белән дә хезмәт иткән, анда партиялар булган егетләр хүләләрне аталарын итәләр дип. Безнең өчен менә Владимир Владимирович Луганск менән Донецкты тануы безнең өчен дә һәм андагы яшәгән халык өчен дә куаныч булды. Нимәгә куаныч дип без уйлайбыз. Ул Донецк менән Луганскты таныгас, анда бит инде безнең гаскәрләрне индерделәр бит инде. Яклау астына алды. Үзенең Россия хәзер яклай уларны. Мин беләмәйме, үзебезнең канатыбыз астына алдык. Ул бәләкәс кенә ике-бер илде. Ул ил хәзер безнең канат астында, уларга берәр дә кагыла алмаячак, атала алмаячак дигән төшенчә менән куанып яшәргә була. Һәм бына якын арала дип әйтсәк, төвәлен әйткәндә, бүген төндә һез тагыла шул тарафка асагыз. Нинди сәфәр ул? Нинди максаттан оештырыла? Бүген түгел, иртәнсәк сәгать 6-ла Алла берха Ростов өлкәһенә тагын сәфәрдәр менән юлга чыгабыз. Бер минем менән бөтә 4 кеше һәм без Петровск калаһына барып, Краснолуч калаһына барып, андагы яшәгән халыкты карап, хәзер бит анда эвакуацияга әзерләнәләр. Бер-ике кеше анда где-то 2-көнгә якын семья, анда Петровск калаһындагы 22-нче мәктәп безнең Шаймуратов генералның исемен йөртә. Шуннан бер-ике балалар укытучылар без Россиягә чыгып, безнең төбәккә, безнең Башкортстанга 10 көнгәме, 15 көнгәме, ничә көнгәләр шул эвакуация менән килеп кайтырга тиештәр. Мен шуларны менән күрешеп, шуларның нимә кирәк икәнен сразу хорап, андагы безнең Ростов өлкәһендә бар рабочий группа, без шулар белән бергәләшеп эшләп, шуларга бөтә информацияларны yetkirib, шул группаларда туплап, безнең республикага кайтарырга уйлайбыз. Демәк, дуслык шундай авырлыкта һанала һәм без бүген Луганск, Донецк өлкәһендәге кешеләргә ярдәм кулы һуздырырга әзербез. Бу инде ярдәм кулы дигәндә тәэсиратта рухи ярдәм терәк булу, ә икенчесе инде материаль ярдәм. Олар кисә бит инде төнгә сәгать 1-гә хәтлем без Владимир Владимировичның сыгышын каранып бит инде һәм шунда төндә үк бедаларды бездә бит инде бер булганда анда 12 сәгать бедаларга шалтыратып без алдык, безнең менән һезгә кабат атмаясактар дип, улар куана, без дә куанабыз. Шунда рухи күтәренкелек булды инде. Безгә берләһәм безгә лә куанас. Безнең Афганистанда, Чечняла улар, Усманлар, Афганистанда безгә хезмәткән егетләребез Луганск, Донецкта бар. Улар да куанып безгә бүген дә язалар инде бот, безнең менән, без улар менән бер вакытта аерылмаган хакбыз, потому что 14 елдан бергә эшләйбез. Анда без талабына һезнең каналыгызда безгә гуманитарный ярдәм ешырга ярдәм итте. Без бөтә 100 тоннага якын әйберләр апардык, анда строительный материалдарды алып бардык. Мына хәзерге вакытта ла бит инде безнең республиканың итәкчесе Радиф Хабиров та мөрҗәгать итте бит инде халыкка һәм безнең республика халкыла хәзер анан эвакуацияланган кешеләргә төрле ярдәмгә, продуктовый набормы, анда төрле әйберләрне йыялар.
Безнең дә мен бит был ветеранның организация түгел, мен бит ирекмәндәр әдәби Имени Шайморатова бит инде. Аннан да эшләйбез бит инде. Һәм без күп кенә эштәр башкарабыз. Без дә менә шундай авыр вакытта бөтен дөнья башкорт корылтайы һәм безнең оешма шунан Кировский совет ветеранов, шунан безнең үзебезнең бит газетебез бар, ветеран Башкортстана, шуның информацияны биреп, улар безгә бөтен ердә язып, шундай акцияга кушылыгы дигән халыкка ничек тә баһа ярдәм итәргә. Ягъни мәгълүмати ярдәм да кирәк, рухи ярдәм да, материаль ярдәм да һәм әлбәттә мәгълүмати ярдәм да. Бу әлбәттә яхшы, һез ундагы дусларыгыз менән бәйләнештә торуы, әмма менә һезнең яудаштарыгыз унда булуы турында әйтүегез тагы бер нәмәне искә төшерде. Билдәре булуынса, 1941-45 елларда безнең күп кенә олатайларыбызның һуңгы төяге тап ошо Луганск, Донецк өлкәһендә булган һәм бер яктан без уларга рәхмәт тә белдерергә тиешбез, чөнки улар олатайларыбызның каберлекләрен тиешле тәртиптә тоттылар. Бына ноябрьдә адаккы сәфәрегездә һез күреп кайттыгыз. Батырыбыз Миңлегали Шайморатовның да кабере тиешле тәртиптә һәм бик игътибарлап карайлар, шулай бит. Мана һезнең һөйләүгез как будто һез безне эргәбездә йөргән һәм буган нәмәләрдә карап йөргән һәм һөйләгез, һез дөрес әйтәгез. Андагы безнең башкорт гүрүләренә сухатымда табынып яшәйләр. Унда мына без теге границадан сыгып килгәндә үк башкортлар килә дип кычкырып торалар, башкиры едут дип. Андагы бөтә безнең анда бар битендә Петровск каланда сквер башкирским конникам, площадь Шайморатова, шуның 22 школа имени генерал-майора Шайморатова битендә 2016 елның 9 мартында 22 мәктәпкә Шайморатов генералдан исемен берделәр. Штаровкала без зугына площадка яһанык, анда Шайморатов генералдан бюсте буласак, һәм анда тропинка менән андагы теге анда балка, анда язылган здесь погибли генерал-майор Шайморатов и генерал Дудко дигән ердә анда лестница куеп мотор итеп эшләнгән. Әйе, шуннан безнең анда битендә илитәксе үзең Рафәт улы 2 мәртәбә булып кайтты битендә 2019 елда барды, 2021 елда барды. Һез бына Шайморатов генерал исемен йөртә бер мәктәп тинегез. Янәлә ошо көзгө сәфәрегездә тагыла бер батырыбызның исемен бер мәктәпкә бирергә тиештәрен мин бында Стәрлебаш районыннан булган яугер Сафа Хәсәновты искә төшерәм. Шулай ук Советтар Союзы герое, уның исемен тагыла бер мәктәпкә бирергә тиештәрен. Ул безнең Хасан Сафа Хузямовичтың памятниге тора Красный Луч калаһында. Ул шунда аның исемен урамда йөртә. Шуннан мына без шул сәфәргә барган сакта, безнең патриотик рейд вакытында без шундай мөрҗәгать иттек. Красный Лучтың җитәкчесенә һәм дә андагы 29 школага мәктәпкә инде Советтар Союзы герое Хасанов Сафа Хузямовичтың исемен бирергә дигән. Менә ошо безнең баруда шул Стәрлебаш районының егетләре барып, ундагы директор менән һөйләшеп, андагы җитәкчеләр менән һөйләшеп, анда баягы шул герой исемен биргән вакытта шул Сафа агайдың баллары бар. Айрат агай бар, Үлембәт авылында яшәй, нидә Стәрлебаш районында. Аларның 4 баягы Сафа агайдың 4 баласы бар. Шул 4-әүле шунда барып, атаһының мәктәпкә исем биргәнен барып, карап, куанып кайтырга дигән уйлары бар. Без дә шул нидән файдаланып, ул менә үзе документларны бирдек, ходатайстволар яздык. Тугандары язды, безнең организация язды, бөтен дөнья башкорт корылтайы язды. Анда битен тугандарының рөхсәте булмаенса, мәктәпкә хоткайдамы уның исемен бирергә тиеш түгел дәртинеләр. Бирердер дип көтеп калабыз. Шулай бит сынапта тагыла бер мәктәп Луганск өлкәһендә безнең башкорт батырының исемен йөртер дигән ышаныстабыз. Һезгә киләһе сәфәрегездә уңышлар теләйбез, хәерле юлдар һәм әлбәттә бүген байрам уңайыннан тамашачыларга нинди теләкләрегез бар? Мин әйтермен иң берсе теләрнем
халкыма, тугандарыма, кустыларыма хаулык булганда теге хугыс булмаһын. Главный хугыс булһа, анда битәгесе моны безнең бит һәр вакытта яклап хугысы биргәннәр бит инде моны. Иң мөһиме таныслык шулай. Иң мөһиме таныслык, хаулык, шуны гына теләйм. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Һеҙҙе лә Ихлас күңелдән байрам менән ҡотлайбыҙ. Хәйерле сәфәрҙәр һеҙгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп безнең студияла хәрби хәрәкәт ветерандарының төбәк ойошмаһы етәксеһе Тимерйән Рәҗәпов булды. Игътибарығыҙға зур рәхмәт. Һау булығыҙ.